أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Alemlerin Rabbisi, terbiyecisi булган Аллаһ Субхана ва Хак Тәгалә әйткән барча сәнәләребез, барча мактауларыбыз, барча шөкраналары булса иде. Һәм инде шушы аләмнәргә дә рәхмәт итеп җибәрелмеш, көндерелмеш пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә безнең йөрәкләребез түребездән чыккан салат шәрифәләр булса иде. Һәм инде шуның соңында ошбу мәҗлескә, ошбу мәчет ачу, Аллаһ йортын ачу мәҗлесенә җыелган газиз кардәшләрем, сезләрне исламның иң күркәм сәламе белән сәламләп, Сәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дим. Аллаһның бөек сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте монда җыелган барчаларыгызга булса иде. Әлхәмдүлилләһ, менә газиз кардәшләрем, бүген Чаллыда бер тантана, бер мәҗлес, бер бәйрәм. Әлхәмдүлилләһ, безнең инде шәһәребездә мәгълүм булган менә бүгенге көндә 14-нче мәчетебезне ачып кергә җыендык. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы мәчетебез тиз генә 2 ел тирәсендә аякка басты. Әлхәмдүлилләһ, аны күп кешеләр күрми дә, белми дә калдылар. Әйе, менә Аллага шөкер, кешеләре булгач, иманлы кешеләр булгач, ихласлы кешеләр булгач, мәчетләр дә төзелә һәм инде мәчетләрне дә ачабыз. Әлхәмдүлилләһ, менә безнең инде бүген монда күп кенә кунакларыбыз килде. Әлхәмдүлилләһ, безнең өчен иң хөрмәтле кунагыбыз ул мөфтиебез. Камил хәзрәт монда менә хөрмәт итеп шушы мәчетне ачу тантанасына безнең безнең яныбызга килде. Безнең шәһәр башкарма комитеты рәисенең урынбасары Раил Мәрван улы Хәлимов монда. Күп кенә кунакларыбыз, имам-мөхтәсибләр менә якын тирәдә булган Түбән Кама, Тукай, Алабуга, Чирмешән, Лениногорский якларыннан безнең хөрмәтле имам-мөхтәсибләребез, кунакларыбыз килде, Аллага шөкер. Менә инде иң күбе безнең шәһәребезнең халкы, әлхәмдүлилләһ, менә монда бүген шушы тантанага җыелдык. Җәмәгать, инде без һәрвакытта да эшебезне нинди генә мәҗлес булмасын, нинди генә тантана булмасын, һәрвакытта да Аллаһның сүзе Коръән белән башлыйбыз. Шуңа күрә дә инде хәзер Коръән укырга Ихлас Сидоровканың Ихлас мәчете имам хатибы Илназ хәзрәткә тапшырабыз. Ә инде доганы мөфтиебез кылыр иншаллаһ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة إلهي آمين اللهم بحق أنزلته وبحق نزل اللهم أعظم فيه رغبتنا واجعله نورا لبصرنا وبصيرتنا وشفاء لصدرنا اللهم زين به لساننا وجمل به وجهنا وكفر به ذنوبنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واحشرنا مع النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وآله الأخيار اللهم لا تخرجنا من الدنيا إلا مع الشهادة والإيمان اللهم نسألك حبك وحب من يحبك وحب لعمله يقرب إلى حبك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين Җәмәгать, без инде менә киңәшләшеп тә, монда җыелган халыкны туңдырып булмас, шулай бит. Хәзер суык, 10 градуска якын салкын. Шуңа күрә бер сәгать әгәр дә басып тора башласак, әлбәттә, салкын йөгерәчәк һәм безнең шушы бәйрәмебез бер теге нигә әйләнергә мөмкин, чирләп китергә мөмкин. Шуңа күрә инде хәзер без Аллаһ насыйп итсә, тәкбир әйтеп эчкә керәбез, тәкбир әйтеп. Аннан соң инде шунда намазга тикле сүзләребезне дәвам итәрбез, иншаллаһ. Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар, Ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу Акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар. Аллаһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, менә мәчетебезне никах бире итеп кереп, ачтык дип әйтик, менә әлхәмдүлилләһ, менә шушында бүген Аллаһ насыйп итсә, беренче намазны укырбыз, Аллаһ насыйп итсә. Хәзер инде хәзрәткә сүзне бирәбез, иншаллаһ, үзенең сәламнәрен ирештерергә. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әлбәттә, без буш кул белән килмәдек. Безнең берничә рәхмәт хатларыбыз бар. Ләкин беренче чиратта да нәрсә әйтәсем килә. Бу мәчетнең 30 имами, ягъни Абдуррахим 30 имаминең исеме булуына бик шатландык. Чөнки аның китаплары белән танышканым бар. Ул бик матур китаплар язган. Бик кызык китабы бар аның, Рисалә фи зәмми шурби шай. Русча ул ничек була? О порицании распития чая. Ягъни чәйгә каршы ул бер китап язган. Бик кызык анда сөйли, безнең галимнәребез зур самовар куеп, гыйлем белән шөгыльләнмичә, чәй эчә башладылар. Һәм чәйгә каршы шундый бер зур дип әйтә алмыйбыз, кечкенә генә китапчык яза. Башка да бер галим безнең Абдурахим Утыз Имәнигә җавап буларак башка бер китап яза. Безнең татарларда, ди, кем чәй эчмәсә, бу кешегә ышаныч юк, ди. Бу кешегә ышанып булмый. Хәтта шундый фәтва чыгара. Шәригать мәхкәмәте, шәригать суды булса, бу кешенең, ул чәй яратмаса, чәй эчмәсә, аның сүзе кабул булмый. Шуңа дүрт сәбәбе бар, ди. Беренчедән, ди, чәй ул бөтен халыкны берләштерә торган эчемлек. Ягъни аны акыллы кеше дә эчә, юләр кеше дә эчә, бай кеше дә эчә, фәкыйрь, мохтаҗ кеше дә эчә. Бөтенесе, бөтенебез эчәбез, шулай бит? Икенче сәбәп, лә замана ләһу дип яза, гарәпчә яза. Чәйнең заманы, вакыты юк. Любой вакытта эчәргә була. Уянгач, Кич, кичкә таба, ахшамнан соң, ястүдән соң, любой вакытта эчәргә була. Өченче сәбәп исә, ди, лә мәкана ләһу. Чәйнең урыны юк, урынсыз эчемлек. Любой урында эчәргә була. Эштә, урамда, мәчеттә, һәр җирдә эчәргә була. Дүртенче сәбәп исә, ди, чәй күңелләребезне берләштерә торган эчемлек. Безнең чәй эчкәндә һәрбер мәсьәлә турында сөйләшә алабыз, һәрбер мәсьәләне чишә алабыз. Шулай бит? Һәм әйтә, бер кеше татар булып та чәй яратмыйм, чәй эчмим дисә, димәк, ул бездә тәрбия күрмәгән, чит илдән, кайда, каяндыр башка җирдән килгән, ул шпиондыр дип яза. Шуңа күрә судта аның сүзе кабул булмый дип яза. Аллага шөкер, безнең китапларыбыз шактый күп булган. Абдурахим Мутазинани тәҗвид турында да бик матур китап язган. Фи кәлами Тәҗвид лил әрбаб фи кәлами мухиббин рабб. Аның китаплары бик күп. Иншалла, бу мәчет тә беренче адымыбыз булсын, чөнки без күптән әйтә идек, әйдәгез мәчетләребезгә галимнәребезнең исемнәре кушыйк. Кызганыч, республикабызда Әбу Ханифа исемле мәчет юк. Әбу Ханифа исемле мәчет юк. Имам Әбу Юсуф, имам Мухаммад Шәйбани, имам Әбу Мансур Матуриди һәм башка имамнарыбызга багышланган мәчетләребез юк. Бердәнбер Мәрҗани мәчет бар иде, хәзер икенчесе Абдурахим Төземәни. А, Зәйдә Таҗетдин Ялчыгол мәчете бар. Хәзер өченче мәчет була. Әйдәгез, яңа мәчетләребезгә галимнәребезнең исемнәрен кушыйк, алар турында өйрәник. Ул бит безнең тарихыбыз, аны онытмаска кирәк. Хәзер, хөрмәтле җәмәгать, безнең шундый бер тәртибебез бар, яңа мәчеткә, мәчет ачарга килсәк, Аллага шөкер, мәчетләр дә күп ачыла. Былтыр республикабызда 25 яңа мәчет ачылды. Быел санамады күбрәктер, быел күбрәктер. 25, ягъни ике атнада бер яңа мәчет ачтырабыз республикабызда. Ике атнада бер. Совет чорыннан соң республикабызда 24 мәчет калды. 30 ел элек республикабызда 24 мәчет бар иде. Бүген 1535 тән артык мәчетебез эшләп килә, җәмәгать. Хәзрәт, әйдәгез. Хөрмәтле Салихҗан хәзрәт, Үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнарының Диния нәзарәте һәм шәхсән үз исемемнән Чаллы шәһәрендә муллалык вазыйфасын башкаруыгыз өчен олы ихтирам белән рәхмәтемне җиткерәм. Сез татар мөселман халкының ерак гасырлардан бирле килгән дини кыйммәтләрен саклау, тагын да ныгыту, яшь буынга җиткерүдә әйтеп бетергесез зур хезмәт башкарасыз. Балага исем кушу, яшь парларга никах уку, дини йолаларыбыз, ифтар мәҗлесләре, ураза, корбан бәйрәмнәре, берсе дә сездән башка узмый. Туган халкыгызга кылган саваплы гамәлләрегезнең әҗерен тоеп, күңел тынычлыгы белән озак еллар буе имам-хатыйб вазыйфасын башкарып, гыйбадәтле, хәерле озын гомер кичерергә насыйп булсын. Ватаныбыз, милләтебез өчен изгелекләр кылып, күп еллар дәвамында хезмәт итүегезне телибез. Бергәләшеп динебезне ныгытырга, халкыбызның рухи үсешенә үз өлешебезне кертергә насыйп булсын. Киләчәктә дә бердәм хезмәттәшлеккә өметләнеп калам. Ихтирам һәм изге догалар белән, мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Генеральному директору фирмы Еврогрупп Алексею Вячеславовичу Миронову. Уважаемый Алексей Вячеславович, каждое благое дело, которое мы совершаем с добрыми намерениями, помогая людям, является собой опору в фундаменте мира и благополучия, заповеданного Всевышним Творцом. От имени Духовного управления мусульман Республики Татарстан и от себя лично выражаю вам искреннюю благодарность за оказанную помощь в строительстве мечети Утазымяны в городе Набережные Челны. Желаю процветания и приумножения успехов в каждом деле. Пусть Всевышний дарует вам мир и радость, милость и благоденствие. С уважением и добрыми молитвами, муфти Камиль Хазрат Самигуллин. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Ак Барс холдингы генераль директоры ярдәмчесе Илһам Минзаф улы Гатин. Инкотек җәмгыяте баш бухгалтеры, финанс директоры Рәмзис Талип улы Миндубаев һәм Рамил Ринат улы Хәйруллин. Ничә ай элек аны әзерләдек, Кәлам Шәриф. Аны булганчы 1803 елда без бастыра башладык, Казан басмабызда бастыра башладык Казанда. Әле дөньяда беренче булып, мөселманнар буларак, безнең халкыбыз Коръән бастыра башлады. Шуңа күрә кайбер китапларыбызда Коръән нузиля фил Хиҗаз, Мәккә, Мәдинәдә иңгән, вә куриа фил Миср, Мисырда, Египетта укылган, иң әйбәт укучылар алар Египеттә. Вә кутиба фи Стамбул, Стамбулда язылган, вә тубиа фил Казан, Казанда исә басылган. Ягъни беренче булып без аны бастырдык, ягъни тарата башладык дөньяга. Мәсәлән, Сауд Арабистанда беренче тапкыр Коръән кайчан басыла? 1984 елда гына. 1984 елда. Бездә 1803 елда. Күрәсезме? Беренче булып без аны бастыра башладык. Ләкин, кызганыч, элеккеге басмабыз дөнья стандартына туры килмәгәч, хафизларыбыз, Коръән укучыларыбыз аның буенча укымыйлар иде. Без дә аны алдык, яңадан компьютерда яздырдык, дөнья стандартына туры китердек. Египеттан Хасан Халии дигән зур галим РИУда укыта, Египеттан ул безгә булышты. Абдуразак Саади да булышты. Сириягә дә мөрәҗәгать иттек, Иорданиягә мөрәҗәгать иттек, алар да безгә булыштылар. Һәм нәтиҗә буларак бик матур басма килеп чыкты. Без аны әле 5000 данә бастырдык. Бер айдан соң тагын 15000 данә чыгачак, кечкерәк әз генә. Икенче өлешебезне без бушлай таратабыз, ләкин белмибез, 15 данә ул бик күп түгел республикабыз өчен. Икенче адымыбыз ул. Мөмкинчелегегез булса, бу нөсхә минем теге шәхсән карашым буенча ул бик уңайлы. Безнең хафизларыбыз аны карый, сокланып карыйлар, бик әйбәт дип әйтәләр бөтенесе. Чөнки хафизларыбыздан без сораштырдык. Сез ничек, сезгә ничек уңайлырак була? Бөтенесе үз теге русча изюминка дигән сүз бар бит. Бөтен нөсхәләрдән Пакистанский Коранга карадык, Кувейтский Коранга, Саудийский булсын, турецкий булсын, бөтен изюминкаларны без җыйдык монда. Бик уңайлы, укырга бик җайлы. Хәрефләребез бер-берсенә керми, бөтенесе ачык язылган. Инде укырга бик бер кеше дә әйтә, Коран, который хочется читать. Кыскача гына реклама. Без монда Кәлам Шәриф дип яздык. Кәлам Шәриф ул иске басмаларыбызда Кәлам Шәриф иде. Кайбер илләрдә Коръән Кәрим дип языла, Коръән Мәҗид, Мәҗид дип языла. Ләкин безнең иске Коръәннәребездә, мусхафларыбызда Кәлам Шәриф дип язылган иде. Без дә шулай Кәлам Шәриф. Иң изге кәлам, Аллаһның сүзе, шуңа күрә Кәлам Шәриф дип атыйбыз. Аллаһ барыбыздан да разый булсын. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Җәмәгать, Алла рәхмәтләре булсын, мөфти хәзрәт. Инде сүзне безнең шәһәр хаким, шәһәр башкарма комитеты рәисенең урынбасары Рамил Мәрмәр улы Хәлимовка тапшырабыз. Хөрмәтле мөфти хәзрәт, хөрмәтле Әнфәс хәзрәт, хөрмәтле хәзрәтләребез, хөрмәтле шәһәрдәшләр! Безнең быел шәһәребездә Бер цифра әйтеп китәсем килә, беренче сыйныфка 600 бала былтыргыга караганда күбрәк килде. Бу инде 600 бала күпме дисәк, ул бер мәктәп чамасы була. Икенче елга да, өченче елга да шулай ук балалар саны артып торачак. Бу шәһәребезнең киләчәге бар дигән сүз. Безнең шәһәребездә көч бар, безнең шәһәребездә балалар туа, балаларга мөмкинлекләр тудыра. Шуңа күрә быел беренче сентябрьдә 20 ел берәйбер дә төземичә торып, 20 ел элек соңгы мәктәп салынган булса, менә 20 елдан соң тагы бер мәктәп салынды. Шәһәребездә кешеләр күбәя ни өчен? Чөнки мөмкинлекләр бар. Мәктәп тә булырга тиеш, балалар бакчалары да булырга тиеш, культура учаклары да булырга тиеш. Шулай ук инде безнең мәчетләребез дә булырга тиеш. Менә мин Мөфти хәзрәт сүзләренә кушылып әйтәсем килә, бүгенге вакыйга ул безнең шәһәребез шәһәребез өчен бер зур бәйрәм булып тора. Ә бигрәк тә инде татар халкының, мөселман халкының мәгърифәтчесе, галиме, дин әһеле 30 Имәни исеме йөртү, бу инде бигрәк тә безнең өчен җаваплылык та, безнең өчен зур бурычлар да тудыра. Ул инде күп еллар элек татар халкына, мөселман халкына күп кенә кагыйдәләр калдырган. Аның әсәрләрен Безнең мәктәпләребездә татар әдәбияты укытканда балалар өйрәнә. Ә хәзер инде безнең татар теле укытучыларыбыз 30 Имәни 30 Имәнине нәрсә, кемнән, нәрсәдән беләсез дисә, күп кенә балалар әйтәчәк инде безнең Замеликеси бистәсендә 30 Имәни йөрткән мәчетебез бар дип. Мин шәһәр хакимебез Наил Гамарович Магдиев исеменнән, беренчедән, рәхмәтемне әйтәсем килә, Сәлихҗан абый, сезгә. Әгәр дә инде без шәһәребездә иң танылган кешеләрнең берсе дип әйтсәк, ялгыш булмас. Ул инде бөтен мәчетләр ачу да да катнашкан кеше. Бүгенгесе көндә менә инде монда имам-хатыйб булган кеше, безнең шәһәребезнең почетлы гражданины, безнең шәһәребездә зур гына төзелеш өстендә эшләгән кеше, ихтирамлы кеше, чын мәгънәсендә безгә үрнәк була торган кеше, гаиләсендә дә, үзенең тотышында да, кешеләр белән мөнәсәбәттә дә безгә үрнәк булып тора. Шуңа күрә без чын күңелебездән шатланабыз, сезгә рәхмәтебезне белдерәбез. Кеше ничек кенә йөрсә дә тырышып, әгәр дә спонсорлар булмаса, әлбәттә, мондый матур мәчет барлыкка килмәс иде. Шуңа күрә, Алексей Вячеславович, сезгә рәхмәтебезне белдерәбез, бөтен әйтеп киткән спонсорларыбызга. Сезгә эшегездә, хезмәтегездә уңышлар телибез. Тазалык, саулык телибез. Ә сезгә инде, хөрмәтле шәһәрдәшләр, нәрсә теләр идем? Бу мәчетебез буш булмасын. Барыбыз да йөрик, йөрергә тырышыйк, сәбәпләр тапмыйк. Мәчет буш булса, ул бик матур булмас. Шуңа күрә инде барыгызны да бәйрәм белән! Зур рәхмәт сезгә, барыгызга да исәнлек, иминлек. Зур рәхмәт. Аллаһның котлары булсын, Раил Марванович. Мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә инде мәчетләр салганда без бер генә нәрсәне өмет итәбез, Аллаһның ризалыгын, Аллаһ ризалыгы өчен дип шушы мәчетләрне җиткерәбез, катнашабыз. Әлбәттә, аның өчен иң зур бүләк Аллаһ Тәгалә каршында булачак. Әмма инде барыбер дә менә дөньяда вакытта менә шушы инде мәчетләргә күбрәк булышкан кешеләрне, менә мәчет төзегәндә күбрәк булышкан кешеләрне атап үтәсе килә. Ул инде безләргә, кайберләребезгә бер үрнәк өчен, гыйбрәт өчен дип тә. Шуңа күрә инде менә мин дә инде мөхтәсибәт исеменнән рәхмәт хатларын һәм үзебезнең бүләкләребезне тапшырасым килә шушы мәчет эшенә инде актив катнашкан кайбер кардәшләребезгә. Рәхмәт хаты Евро Еврогрупп идарә компаниясе баш инженеры Марат Абдулкәрим улы Бакиевка. Мөхтәрәм Марат Абдулкәрим улы, сезнең актив ярдәмегез нәтиҗәсендә Мәләкәс аръягы бистәсенең шәһәребездәге иман нурын таратучы чираттагы рухи үзәк, 30 Имәни мәчете калкып чыкты. Аллаһ Раббул Гыйззә кылган изге эшләрегез өчен Үзе вәгъдә иткән әҗер-савапларын, рәхмәтләрен насыйп әйләсә иде. Сезгә халкыбыз, җөмһүриятебез мәнфәгатьләре өчен бик тә кирәк булган хезмәтегездә зур уңышлар, гаилә бәхете, сәламәтлек телибез, иминлек телибез. Ихтирам белән, Чаллы шәһре имам-мөхтәсибе Әлфәс Гәрәев улы. Шундый ук эчтәлектәге хат Фәрит Галимҗан улы Мөхетдиновка. Аллаһ разый булсын, кабул итсен. Стройком ЖЖЧ генераль директоры Мамед Нуру оглы Алиевка. 51 нче сумлы директор урынбасары Васетдин Мелек улы Назаровка. КамГЭСэнергострой гаҗ генераль директоры Илдар Насыйф улы Шаһитовка. Евростиль ЖЖЧ генераль директоры Илар Илар улы Гайсинга. 51 нче төзү-монтаж идарәсе директоры Илгиз Габделхәт улы Хәбибуллинга. Иншалла, Аллаһ разый булсын, кабул итсен. Инде һәрберебезгә дә шулай Аллаһ йортындагы мәчетләрне җиткерергә, катнашырга, бер кирпече беләнме, кулыбыз беләнме, телебез беләнме, рухи көчебез беләнме, физик көчебез беләнме, малыбыз беләнме, Аллаһ Тәгалә насыйп иләсә иде, шәһәребездә мәчетләр күбәйсә иде. Әлхәмдүлилләһ, без Аллаһ насыйп итсә, менә җәй көнендә тагын бер мәчетне ачарга дип ниятләп торабыз. Орловка бистәсендә, яңа урында Аллаһ насыйп итсә. Тагын Сидоровкада тагын бер урын алынган, бәлкем анысын да башлап булыр. Ну, безнең төп мәчет бар инде монда. Җәмигъ мәчет. Аның өчен менә бер тагын халык белән җыелып, бәлкем бер киңәш тотып, бер читтән генә түгел, бәлкем үзебезгә әзрәк кузгатып җибәрсәк, әзрәк эшләп китсәк, иншаллаһ, күрерләр һәм булышучылар да күбәер иде. Җәмәгать, безнең инде менә шушы мәчетнең төп иганәчесе, төп спонсоры Алексей Вячеслав улы Мироновка сүзне бирик, чөнки шушы мәчетнең кә аның иң зур өлеше керә. Төп иганәче, төп спонсор. Исәнмесез, добрый день. Позвольте от всего сердца поприветствовать собравшихся здесь прихожан новой мечети, а также уважаемых гостей. Завершение любого строительства и сдача нового объекта всегда событие, но когда речь идет об открытии места, где человек получает духовную пищу, это праздник вдвойне. Мне приятно осознавать, что нашими общими усилиями удалось создать прекрасную мечеть, от которой исходит свет и добро. Тултыс станет еще одним духовным центром нашего города, источником просвещения. Здесь будут нести знания и духовность. Новая мечеть станет местом, где обитают истинные исламские ценности, звучат призывы к добру, миру, согласию, спокойствию, милосердию, миролюбию. Проповеди, которые в скором времени зазвучат в этих стенах, будут способствовать сохранению национальной культуры, укреплению устоев общества, единства верующих. Воистину Аллах с теми, кто боязнен и кто творит добро. Желаю, чтобы двери этой мечети всегда были открыты для верующих. Всем счастья, мира, добра. Спасибо. Хәзер мин җәмәгать сүзне минем тапшырасым килә менә шушы мәчетнең башында торган беренче казаннан алып менә бүгенге көнгә тикле ирештереп, җиткереп, аның артыннан чабып йөргән җитәкче, мәхәллә башлыгы, хәзер инде Аллаһ насыйп итсә чапан кигерттек, хәзрәте булды, шул мәчетнең Сәлихҗан хәзрәткә, мин инде аны хөрмәт итеп һәрвакытта Сәлихҗан абый дидем. Без аның белән бергә укуны башлаган идек 81 нче елны, 91 нче елны Әбүзәр мәчетендә бергә бер партага утырып, мәчеттә Коръән укырга, хәрефләр өйрәнә башлаган идек. Менә шуннан бирле без аның белән таныш. Һәрвакытта да Кырыйда ярдәмче булды. Әйтеп үткән идем, шулай бит Камгэсинергострой җәмгыятендә генераль директорның помощнигы булып яки урынбасары булып эшләде. Бик күп еллар буе, менә мин белгән кадәр, сез белгән кадәр. Һәм инде бүгенге көндә лаеклы ялда, шәһәрнең депутаты булып торды, шулай бит, ике, икеме, өчме созыв. Бүгенге көндә инде, әлхәмдүлилләһ, менә Җәмигъ мәчетенең шулай ук үз вакытында Фондның җитәкчесе булып торды. Әйе, менә бүген инде менә бу мәчеткә килеп, шушы ул шунда гына якында гына тора, шушы мәчетне җитәкләп, менә шундый хәлгә китереп чыгарды һәм инде сүзне аңа бирәбез. Раббил галәмин вәс-гакыйбәтү лил-муттәкыйн вәс-сәлатү вәс-сәламү галә Мухәммәдин вә галә алихи сәхбиһи әҗмәгыйн. Бөтен галәмне тәрбия кылучы Аллаһы Сүбхәнә вә Тәгалә хәмде-сәнә мактауларыбыз Пигамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелебезнең түреннән чыккан сәламнәребез, салават-шәрифләребез булса иде. Мөхтәрәм мөселман туганнарыбыз, мин берничә сүз генә әйтеп китәм инде, менә монда минем ни зур гына нием дә бар, списогым да бар, әмма ләкин аларны инде укып тормыйм сезгә, монда инде күп Күбесен сез аларны күрдегез, белдегез. Һәм монда мин иң зур ярдәм иткән менә шул иганәчеләребезне генә әйтеп китәсем килә. Но монда менә Аллаһ Тәгалә безнең юлыбызга шундый кешене китереп чыгарды, бу менә Алексей Вячеславович Миронов. Һәм дә инде менә бу бүгенге аталган җегетләр бөтенесе Монда эшләр эшләштеләр безгә һәм безнең күп кенә иганәчеләребез бар. Аларның бүген мөмкин түгел исемнәрен әйтергә, Аллаһ Тәгалә үзе күреп тора. Аллаһ Тәгалә аларга барча әҗер-савапларын насыйп кылсын, тормышларында бәрәкәт бирсен, гаиләләренә бәхет бирсен, балаларына тәүфыйклы булып, аларны үзләренә догачылар итеп үстерергә, тәрбияләргә насыйп кылсын. Барыгызга да Аллаһ Тәгалә зур исәнлекләр бирсен. Һәм дә инде бездә менә бу бәйрәмне әле без теге зур ниләр ясамадык инде, менә шундый матур гына рәхмәт хаты эшләдек. Һәм моның берсенең генә мин истә укып күрсәтәм, нәрсә язылган. Аллаһ ризалыгы өчен Чаллы шәһәренең 30 Имәни мәчете төзелеш фондына керткән ярдәмегез өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аллаһы Тәгалә биргән садакаларыгызны кабул итсен, шулар бәрабәренә үзегезгә дә хәләл маллар, мул ризыклар җиткерсен. Аллаһы Сөбханә вә Тәгалә садака биргәндә күңелегездә нинди изге ният-максатларыгыз булса, шул ният-максатларыгызга ирештерсен. Я Раббым Аллаһ, ошбу садака бирүчене афәтләрдән сакла, гөнаһларын гафу әйлә, иманнарын куәтле кыл. Әмин. Һәм монда инде берничә безнең хәдисләр язылган. Менә шуларның берсен генә әйтеп китәм. Кем дә кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет салдырса яки салырга ярдәм итсә, ул бәндәгә Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә җәннәтендә шундый ук өй салыр. Бу инде без моны барыбыз да беләбез. Хәзер мин атыйм, әгәр менә теге алдагы иптәшләр кебек кайтып китмәгән булсалар, без чакырабыз Вәлиуллин Дамир Раис улын. Сәлим Ханнанович күренмәде, Горзеленхозның генерал директоры. Кашапов Хәмит. Мөхәммәт улы. Хамит монда, Хадит монда, Хамит монда. Чык әле, Хамит, олысыннан тынабыз инде. Алар менә һәрвакыт бөтен мәчетләргә, менә һәрвакыт үзләренең көчләреннән килгәнчә гел ярдәм итәләр. Рәхмәт, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Һәм дә Хадит Миннәхмәт улы Кашапов, алар икесе дә туганнар. Аларга да Аллаһ Тәгалә исәнлек-саулык бирсен, зур бәхетләр бирсен, гаилә бәхетләре бирсен. Тукта. Мөхтәрәм дин кардәшебез Асиф Юлчу Аглый. Болар бөтенесе Әзербайҗан диаспорасыннан. Алар безнең белән дуслар һәм алар безгә һәрвакытта да ярдәм кылалар. Асиф бармы? Юк. Гумерш Исмаил. Муглеев Алмаз Маратович. Архитектор безнең. Менә бу матур мәчетне ул безгә ясап бирде. Һәм инде әй, бер генә мәчет түгел, күп мәчетләрне һәм менә проектировать итте. Рәхмәт, Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Рамил Хайруллин Ринат улы. Ринат улы менә шул мәчетнең прорабы дисәк тә була инде, ул бөтенесен шул контрольдә тотты, ул алып барды. Менә шуңа күрә инде, мөхтәрәм кардәшләрем, менә без әле монда эшне башлап кына җибәрергә торабыз. Әле безнең, дөресен әйткәндә, бу мәхәлләдә әле эшебез шундый киң итеп, зур итеп башланмаган. Безгә әле күп кенә монда кирәк булачак безгә ярдәм итүчеләр, активистлар. Анда ир-атлар да кирәк, хатын-кызлар да кирәк, чөнки бу мәхәллә, менә егерменче-егерме беренче микрорайоннар, алар монда яңа кешеләр, бик күп квартиралар монда төзелә, алар зур домнар. Менә шуңа күрә без инде ышанабыз, сез үзегез үзегезне менә тәкъдим итәрсез, мөселманнарыбыз. Анда әбиләр дә, бабайлар да, кемдер туар, кемдер мәрхүм булыр, кемдер никах кирәк, кемгәдер Коръән кирәк, чөнки бер Имам гына боларның бөтенесен эшләп бетерә торган түгел. Менә шуңа күрә инде без сезне көтәбез. Менә бүгеннән башлап, иншалла, биш вакыт намазларны алып барырбыз. Ди Камил хәзрәт, сезнең дә, Илфас хәзрәт, сезнең дә йөзләрегезне, иншалла, кызартмабыз, Алла бирсә, тырышып, менә шулай булдырганча эшләрбез. Һәм мин инде ышанам, менә бу халык арасында да, бу комплексларда зур итеп эшләр алып барырбыз, дип. Рәхмәт яусын барыгызга да, килгәнегез өчен дә зур рәхмәт. Тагын да менә шулай мәчетләребез тулы булсын. Ике зал, астагысын да күргәнсездер, анда безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз булачак. Һәм инде вакыты килеп җитәр, иншалла, укулар да башларбыз без дә, башка мәчетләрдә, Чаллыда бөтенесендә укулар бара. Менә шуңа күрә инде сезнең активлыгыгыз безгә бик кирәк. Рәхмәт яусын, Аллаһ Тәгалә барыгызның да гаилә бәхетләре бирсен. Мәрхүм әти-әниләрегезгә, әби-бабаларыгызга, туганнарыгызга, барчаларыңа гөнаһларын ярлыкап, Аллаһ Тәгалә кылган изгелекләрен кабуллардан кылып, менә без кылган догалар, бүген менә укылган Камил хәзрәтебез кылган догалар барсы да аларның рухына барып җитеп, рухларын шат кылсын. Рәхмәт сезгә. Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Бүген барыбыз өчен дә зур вакыйга. Яр Чаллы җирлегендә 30 Имәни мәчетен бүген ачу барыбыз өчен дә күңелле хәл. Без инде Чирмешәндә килгән делегация бик икеләтә шатлыклы. Нигә дисәң, менә бу мәчетнең исемен инде безнең Җирлектән чыккан 30 Имәни булган кешене шул исемне алырга биргәч, без бик тә аларга шат. Ә 30 Имәни, белгәнегезчә, ул зур дин әһелесе, дин эшлеклесе, ул язучы, ул философ. И аның инде менә бу мәчеткә исемен бирү өчен без барыбыз да зур итеп шатландык. Җәмәгать, безнең инде, әлхәмдүлилләһ, вакытыбыз җитте, намаз вакыты керде. Иншааллаһ, хәзер азан әйтербез. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Әшһәдү ән лә иләһә أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.